Nihayet kız izlеген, kış күні сағынған, яз бойы көткен жәй келіп жетті. Аның білен бірге шоу-біз тапшыруының бірінші жәйге шығышы да әзір. Күннер суық болса да, біздің яңалықлар жылы. Бар қызға да қайырлы кешлер тілеп, Меңділандыш Нигмаджанова татар шоу-бизнесінің қайнар яңалықларын жеткерімін. Бүгінгі шығарылышта Рифат Зариповның туған күнге әзірленуі, Татарстанның халық артисті Алсуның шәп яңалығы, Диананың яңартылған машинасы турында сөйлермін. Һәм татар эстрадасы жырчыларының соңғы қыңғырауда болған фотоларында барлап өтербіз. Бізден айырылмағыз. Жырлауы тапшыруының алып барушысы. Танылған жырчы Рифат Зарипов минем белән бер көнне 4 июньдә туган көнен билгеләп уза икән. Туган көнен кайда уздыруын, нинди бүләкләр көтүе хакында үзеннән сораштык. Туган көн генә түгел, быел юбилей елы, 30 яшь тула. Алла бирсә миңа да тулгаябыз. Туган көн уразага туры килә бит инде 4 июньдә. Уздырам дип алай, уздырам дип әйтмәс идем. Үзебезнең авылда Алла бирсә авыз ачтырабыз. Авыл картларын җыеп, авыл яшьләрен җыеп, бергә матур иттереп, авылга кайтам, әниләр янына, әтиләр янына кайтам. Ну, бүләкләрне инде хәзердән үк, бүгеннән үк кабул итә алам. Шуңа күрә әзерләгән бүләгез булса да бай. Любой нәрсә, энә дә бүләк, дия дә бүләк, Мерседес дә бүләк, BMW да бүләк, кайсын бүләк итәсең дә? Квартирада ярый. Рифат, туган көнгә чакыру көтеп калабыз. Оренбургка барып җитәрбез әле. Бүләкне дә син теләгәнен алып килербез. Şunda bildim yaratının şıpşının şırık şırık gülüp durgan sen kışıtkan şıpşığın şırık şırık gülüp durgan sen kışıtkan şıpşığın sen kışıtkan şıpşığın. Май ахыры бантиклар көне белән тиң. Кемдер ак бант тагып мәктәпне тәмамлый, кемдер балалар бакчасын. Татар эстрадасы җырчыларының уллары, кызлары да шундыйлар рәтендә. Берсе мәктәпкә әзерләнә, ә икенчесе югары уку йортын сайлый. Мисал өчен Илназ Бахлар гаиләсендә олы уллары Камил, Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар дуэтының шулай ук олы кызлары Риана балалар бакчасын тәмамлаган. Күргәнегезчә, Камилгә дә Рианага да олы бүләкләр тапшырылган. Балалар талантларын биредә үк аша башлаган күрәсең. Айгөл Бариеваның улы Камил белән Әнвәр Нургалиевның улы Рафаэль бу көннәрдә БДИлар тапшырып йөрделәр. Алар мәктәпне тәмамлаган. Җырчылар әлегә улларының кайда укырга керәчәген әйтмәде. Тиздән белерсез диде алар. Без үз чиратыбызда әти-әниләргә түземлелек, ә балаларга уңышлар телибез. Соңгы кыңгырау шыңлама, йөрәк бар тыялмаган, күз укучысын яратып туялмаган. Соңгы кыңгырау шыңлама, йөрәк бар тыялмаган, күз укучысын яратып туялмаган. Күпләрне кызыктырып татар эстрадасының иң эпатаж җырчысы Диана Тажетдинова Lexus машинасында җилдертә иде. Хәзер исә кызыкучылар саны күбрәк булыр. Бу көннәрдә генә Төркиядән ял итеп кайткан җырчы Instagram аккаунтында яңа төстәге машина белән фото урнаштырды. Юк, Диана яңа машина алмаган. Ул бары тик аны яңа төсле итеп тонировка эшләткән. Якты фирүзә төсендәге Lexus яныгыздан усак кул булгарсыз. Ул Тажетдинова булыр. Юлларда имингер Диана. Ялгызда түгел, барлада түгел, хисләре булса да, мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без менә шулай икәүгә. Ялгызда түгел, барлада түгел, хисләре булса да, мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без менә шулай икәүгә. Татарстанның халык артисты, легендар җырчыбыз, онытылмас шәхес Хания Фәрхинең 30 май көнне туган көне. Үзе исән булса, аңа 58 яшь тулган булыр иде. Ни кызганыч, ул арабызда юк. Ләкин аның моңы, онытылмаслык җыры янәшәбездә. 30 май көнне аны искә алу максатыннан Хания апа рухына багышлап күп кенә чаралар узды. Моңа өстәп аның тормыш,
ижат yoluna bağışlanған Unutulur Deme isimli kitabı da dünya kurdu. Büyük şahsımızı biz de iske aldık. Gül yazlardanığın atırmay yazmış Güzgü jimler payşağı iseler Gerçek ütünne ışanmamın Sin dünyada yaşayıseler Sin dünyada yaşayıp Sin dünyada yaşayıp Sin dünyada yaşayıseler Якташыбыз, Рус эстрадасының популяр жырчысы Алсуны Россияның атказанган артисты исеме белән бүлекләргә дигән карар чыгарылган. Әлеге хакта жырчы үзенең Instagram аккаунтында хәбәр итте. Язылучылары да Алсуны әлеге дәрәҗәле исем белән тәбрик иткән. Исегезгә төшереп үтәм, Алсу Татарстанның халык артисты исеме белән бүлекләнгән иде инде. Без исә бар котлауларга кушылып, Алсуга иҗади үрләр телибез. TMTV Production коллективының кызу айлары башланды. Алар көндә яңа клип өстендә эшлиләр. Сезгә дә сыйфатлы мотор клип кирәк булса, мөрәҗәгать итә аласыз. Әлегә аларның танылган җырчы Гөлдәния Хәйруллинаның Шөкер ит булганына җырына төшерелгән клибының кыска вариантын карап китик. Игътибар экраннарга. Чыгарылышыбызның иң мавыктыргыч мизгилләренә дә килеп җиттек. Хәзер барыбыз бергәләп Дамир Зиннатуллинның кызыклы репортажын карап үтик. Бүген ул үзенә иптәшкә Лилиана Ирназаровны ияртеп квадроциклларда йөреп кайтканнар. Нәрсәләр хакында сөйләшкәннәр икән, хәзер белербез. Карыйк. Сәлам дуслар, шоу-без командасы бүген квадроциклларда йөрергә килде. Һәм минем янәшәмдә татар эстрадасы һәм башкорт эстрадасы артисты Лилиана Ирназарова. Лилиана, сәлам. Исәнмесез? Ничек хәлләр? Күтәренке кайф. Уфадан Казанга хәтле ничек килеп җиттең? Җилфердәп машинама утырып рәхәтләнеп килеп җиттем. Син әзерме бүген шулай җилфердәп рәхәтләнеп квадроциклларда кайф алырга? Белмим, әзерләнеп карадым инде, әзермендер дип уйлыйм. Әзер булсаң әйдә киттек. Киттек. Киемнәр әзер, үзебез әзер. Лилиана инде түземсезлек белән көтә үзенең мотор квадроциклына утырып китүне. Безгә Квадрик компаниясының директоры Константин аңлатырга тиеш нәрсә эшләргә кирәк икән һәм нәрсә эшләргә кирәкмәс икәнен. Здравствуйте, меня зовут Константин, я управляющий компанией «Квадрик Казань». У нас прокат осуществляется по бездорожью, поэтому нужно соблюдать некоторые меры безопасности, потому что для нас важна ваша безопасность. Мы готовы.
Лилияна, гомумән хәлләрең ничек? Иҗат өлкәсендә, шәхси өлкәдә дип әйтикмесең? Барсы да Аллага шөкер. Мин инде бүгенге көндә үземне бик бәхетле хатын-кыз дип әйтәсем килә. Минем үземнең профессиям бар, торыр йортым бар, бизнесым бар, балаларым бар. Хәзер инде мин тормыш иптәшем белән сөйләшеп шундый шоу-бизнес өлкәсенә яныдан чумырга булдым. Ник әйтәм янәдән, балалар, гаиләгә мин бик күп вакыт бүләк итеп, берникадәр вакыт сәхнәдән китеп торган идем. Яңа җырлар язмадым, чыгышлар ясамадым. Хәзер инде яңа тәҗрибәмне җыеп, яңа мотор җырларымны җыеп, сәхнәнең нәкъ уртасына барып басасым килә. Нәкъ шуны сорамакчы идем, ул да булса татар эстрадасында синең активлыгың бик әсәйгән иде. Иә. Хәзер син аның өстендә эшлисең, һәм нинди планнар төзеп куйдың инде? Нинди максатлар? Иртә кычкырган әтәчнең нәрсәседер авырта диләр. Тик әйтәсем килә, мине янәдән сәхнәдә күрәчәкләр, ишетәчәкләр һәм җырларымны яратачаклар. Менә мин җыр булып сиңа кайтырмын җырын бик күпләр инде яратып өлгерделәр һәм шул җырга яңа клип. Әле шул җыр белән сине таныйлар да күбесенчә, әйме? Аның белән таныйлар. Ике җыр бар инде. Мин җыр булып сиңа кайтырмын. Алар исемнәре белән дә ошап торалар. Менә шул җырга оптимистик рәвештә клип төшереп, инде тамашачыларга яңа мичтән төшкән бәлеш итеп авыз иттерәсем килә. Татар башкорт эстрадасы артисты син, әйме? Әйтәләр бит әле, татар эстрадасына караганда башкорт эстрадасы ничектер юашрак, нидер гадирәк диләр. Син икесендә дә бар, беләсең, ничек аны тасвирлар идең? Ничек дип әйтим, мәркәзебез Казанда шоу-бизнестагы җырчылар бик күп. Бездә Башкортстанда, Уфада алар бик әз һәм алар бер-бер арасында, менә без бер олы гаилә шикелле. Менә бер әти-әнидән туган балалар шикелле аралашабыз, бергәләп ниндидер кичәләр оештырабыз. Гомумән, сорауга әйләнеп кайтсак, мин дә шулай дип уйлыйм, бездә ничектер артистлар гадирәк. Мин теге ничектер алар төшенкелеккә бирешкәнме, я теге уровеньнары арттарак, я тәҗрибәләре юк дип әйтә алмыйм. Алар шундый юк, ләкин алар тыйнаграк. Демәк, Татарстан эстрадасы тыйнак түгел. Юк, Татарстан эстрадасы яшәрәк дип әйтер идем. Бездә өлкән яшьтәге җырчылар бик күп. Мәсәлән, Айдар Галимов, менә Фәдис Ганиев, Идрис Калимуллин, алар барсы да өлкән, аларга абый дип эндәшәбез. Татарстанда барыбер яшьләргә өстенлек бирәләр, юл бирәләр. Һәм хәтта безнең Башкортстан яшьләре дә Казанга киләләр. Шул ук вакытта менә әйләнеп кайтсак, 2005 елда мин дә Башкортстан кызы Татарстанга килеп беренче таныклыгымны монда алдым. Аңлашылды. Казанны да яратасың, Уфаны да яратасың. Барыбер аны сайларга кирәк бит инде. Казанмы яисә Уфамы? Яшәү өчен Уфа, эшләү өчен Казан. Акбарс яисә Салават Юлаев. Салават Юлаев. Мин киттем, мин синең белән яшмим. Әйдә, яңадан яздырабыз. Юк, менә нәкъ менә бу мизгелне калдырачакбыз. Бер сорауым калган, ул да булса, ничек уйлыйсың, хәзерге мизгелдә татар эстрадасында кем беренче һәм башкорт эстрадасында кем беренче икән? Бездә башкорт Лилияна Назарова. Әлбәттә, юк инде чынлап карасак, миңа калса Башкортстанда ул Айдар Галимов, Татарстанда ул Күп алар. Алар күп, но Син аларга менә мин аларда үстем. Казанда минемчә Салават абый, Башкортстанда Айдар Галимов. Әгәр яшьләре белән бәлкиләргә килсәк, Башкортстанда Әнвәр Нургалиев, Казанда үзебезнең Кабат Радик Юлиакшин дип әйтер идем. Менә яшьләргә килгәндә, Әнвәр яшь дип инде. Хәзерге мизгелдә популяр булган Әнвәр Нургалиев һәм Элвин Грейга ничек булса кемдә шу хисе бармы әйтәләр?
Юк, инде алар миңа көнләшергә тиеш. Мин матур, мин яшь. Ник мин аларга көнләшергә тиеш? Юк, без аларның белән дус тату мөнәсәбәттә мин горурланам. Һәрвакыт Радикның Казанныкы дип әйтсәләр, юк, ул безнең Уфа егете димен. Алар икесе бик гади, бик ачык, шундый якты күңелле, якты йөзле кешеләр. Без мөнәсәбәтебез дусларча аралашу. Хатын-кыз булса инде мин әйтер идем, менә аның прическасы матуррак, менә ул миннән. Кем бар менә шундый? Әйтмим. Бар бит инде, димәк бар. Миңа калса гел бар. Менә мәҗлескә барасың, бер матур күлмәктән киенсәң, мин чит ил дизайнерларының кабатларга яратам. Мин моны ачык әйтәм, чөнки анда Dolce Gabbana'лар нәрсәләр артыннан йөргәнем юк. Әмма ләкин без аларны кабатлап үзебезнең ательеларда тектерәбез. Һәрвакыт минем күлмәккә карап та, мин ул карашларны күрәм. Барыбер бар ул теге ничек дип әйтим, ярышу бар. Әгәр ярышу булмаса, менә дөрес ярышу булмаса, миңа калса эстрада үсмәс иде. Менә шул ярышу аркасында яңадан яңа җырлар, яңадан яңа клиплар, шул клипларга подтанцовка, ниндидер массовка, я булмаса бүтән локациялар менә барлыкка килә. Шул ярышу булырга тиеш миңа калса. Син конкурентларыңны йөзенә беләсеңме? Конкурентларым минем юк. Ничек инде эстрадада гомумән конкурентлар бар? Бул ансыз булмый. Эстрадада һәр кешенең үз урыны бар. Кемдер ул урынны уже менә әле бүгенге көндә тапкан, кемдер әле таба алмаган, шул урынга бара. Конкурент дип әйтә алмыйс идем. Дөресен әйткәндә карап белдерәм тизенә. Ул бит инде конкурент дигәндә базарда ике сатучы. Шулай ук сез дә, без дә артистлар үзебезне сатабыз, үзебезнең иҗатыбызны сатабыз. Димәк конкуренция бар. Булырга тиеш. Юк, булырга тиеш. Менә мин әйтеп киттем инде, бу ярышу. Бу конкуренция түгел, бу дөрес ярышу. Үзеңне ничектер дөресрәк, матуррак, кызыграк итеп күрсәтү, әмма ләкин һәрберебез үзенең урыныннан басып күрсәтә. Ярый, аңладым. Алайса, син үзеңнең ярыша торган кешеләреңне йөзенә беләсеңме? Так. Андыйлар бар микән соң ул? Алар аңлавымча инде хатын-кызлар булырга тиеш. Шул синең яшь тирәсе булырга тиеш, яшь шибәр булырга тиеш. Минем яшьтә 18 булырга тиешләр алар. Аларны мин белергә тиеш түгел, хәзер син әйтергә тиеш идек. Юк, инде мин аларны дөресен әйткәндә хәзер. Синең сугышканың бармы? Каян беләсең? Мин авылда үскән кыз, мин сугышканым да бар. Барысы да булды. Эстрадада кем белән булса сугышканың бармы? Юк, Аллам сакласын. Чәчләр белән теге матур итеп батыл. Юк, Аллам сакласын, андый көннәргә төшмәсбез дип ышанып калам. Хәтта ки андый кешеләр арабызда йөреп, эмоцияга чыгарсалар да мин бирешмәячәкмен. Бүгенге көндә мин ике бала әнисе миңа килешми. Бер 12 ел дигәндәрәк төшсәк, бәлкем булыр иде ул. Әле минем яшь чакта, үсмер чакта. Хәзер юк. Әйе. Но шулай да нервымны ашаучыларга бир алам. Син ятлардан сөю эзләгәндә, мин табындым синең эзләргә. Сагыш утларында синсез янып, яфрак булып тамдым күзләрдә. Син туңганда ятлар кочагымда, үз җылымны сиңа мин бирдем. Синең сагышларың белешүче, мин идем бит ул, бит мин идем. Син бит җаным еллар аша мине күрми үтең, җиде яктан сөю эзләп гомер юлын сүттең. Мин бит сине еллар буя көттем, әмма гомер синсез үтте. Шәшеңә игътибар иттем, ул да булса, күпме беләм сине, синең озын чәчләр иде, әйме? Хәзерге мизгелдә син нык үзгәреш ясагансың, кыскартып аткансың чәчләреңне. Бу нинди булса кризис аркасындамы, бу нәрсә аркасында? Акча җитмәде, чәчемне сдавать иттем. Юк инде, чынлап әйткәндә, һәр хатын-кызның көзен, язын, теге урысча әйткәндә душа требует, менә нәрсәдер күңел нәрсәдер сорый. Гадәттә, менә бу процесстан соң хатын-кызлар кайтып елыйлар.
үкенәләр булдымы? Юк инде, минем андый, мин гомумән елатыр өчен белмим нәрсә эшләргә кирәк. Булдымы соң андай мезгилләр? Юк инде. Соң нәрсәгә елыйсың, миннән кискәнсең бит, син елаганыңнан яңадан үсми бит. Юк, гомумән елаган шаклар булдымы? Яисә эстрадада эшләр бармаганда, яисә шәхси тормышта, белмим. Синең эмоцияларың менә ташып чыгып, күз яшьләре кайчан акканы бар? Минем мондый күренеш елына бер тапкыр була. Миндә система шундый үземә җыям да. Һәм җыям да. Һәм ниндидер бер көтелмәгән минутта шул бөтен хисләр килеп тыгылып, мин елап җибәргән мөмкин, әмма ләкин мин аны бер кеше күрмәгән җирдә, берәр җирдә шунда чоланга кереп, мине күрмәсеннәр, ишетмәсеннәр. Менә шундый вакытта гына рөхсәт бирәм үземә. Аблай юк. Гомумән җыларга яратмыйм, җылак кешеләрне яратмыйм. Кешене елатырга мөмкинме? Булгалый, но бу кешене рәнҗитергә теләп түгел. Мин гомумән тормышта туры кеше. Мин менә кеше турында нәрсә уйлыйм. Менә булай бит әле кешеләр кемгәдер ярарга тырышып, аңа кирәкле сүзләр әйтүче кешеләр. Мин андыйлардан түгел. Мин кеше турында нәрсә уйласам, шуны әйтәм. Кай вакыт ул кешенең йөрәгенә килеп бәрелергә мөмкин, тик мин аны рәнҗитер өчен әйтмим. Кеше турында фикеремне генә әйтәм. Менә шул вакытлар буладыр. Лилиана дустым, син әнәтеңдә каралы. Менә безне алдагы минутларда шул көтә. Син әзерме шундый биек таулардан узырга? Басып торабыз инде, киттек. Киттек алайса. Лилиана Ирназарова турында иң кызык эш гайбәт нинди иде ул синең гомумән эстрада тормышында? Булдымы алар? Алар көндә чыгып торалар. Иң кызыгы менә сиңа, хәзер менә сиңа ялмыйча әйтә торган. Иң кызыгы Гәҗитләргә яздылар, эстрада шаулады. Юк, андыйны мин гомумән андый нәрсә минем турда чыкмагандыр. Теге үй артларында, шунда сәхнә артларында гына йөргән имеш-мимешләрне ишеткәнем бар. Һәр вакыт нигәдер белмим, эстрадада шулай туры килә ул. Нинди дә булса җырчы, я булса шәхес бер-ике адымга өстәрәк килә башласа, аны ничек дип уйлыйлар? Я әтисе бик бай, я сөяркәсе бар. Нигәдер ир турында уйламыйлар, сөяркә турында уйлар. Минем тормыш иптәшем бар, аның турында уйламыйлар. Сөяркә турында уйлыйлар һәм нәрсә диләр, ялагайланып йөрүче дип уйлыйлар. Менә шушы өчесе турында да өчесеннән берсен минем турда, минем бай сөяркәм булып, мине чыгара икән дигән имеш-мимешләр йөрдем. Әйтәм, ну соң не сөяркәсең, минем тормыш иптәшем бар бит. Әйтәм, ну тормыш иптәше дип әйтсәләр булмый мине. Һәр вакыт яхшылыкка, алдынгылыкка омтылган хатын-кызны сөяркәсе бар, менә ул аны этәргеч булып йөри дигән имеш-мимешләрне бездә эстрадада бар инде, ул һәр вакыт бар. Менә берсе чыга икән, менә всё, аның менә сөяркәсе бар, тегесе бар, монысы бар. Сөйләгез әле, дуслар, сөйләгез. Кызыграк мәгълүмат сөйләгез. Тик нәрсә әйтәсем килә, шушы имеш-мимешләрдән соң ничектер ныгып кына китәсең. Синең иҗатыңны алга этәреп торучы сөяркәң бар идеме? Идә бар, ул минем ирем инде 10 ел. Аллага шөкер, минем ирем бизнес өлкәсендә алды. Гомумән юкмы? Иҗат белән бәйле түгел. Юк, ул иҗат белән бәйле түгел, ул бизнес өлкәсендә, аның үзенең рестораны бар. Шуңа дуслар, Аллага шөкер дип әйтеп куя әле. Бу ягы туры килмәде сезнең сүзләрегезгә. Ничәсем кирәк булса да бөтен нәрсәне биреп торалар, Аллага шөкер. Үзенә карап торалар. Синең иҗатыңны гомумән матур клиплар, матур җырлар булсын өчен спонсор ролен үтәйдә инде синең тормыш иптәшең, әйме? Спонсорлар кирәкми. Менә күп кемнәрдер бит эстрададан китеп торалар, акча юк, анда клиплар төшерергә, җырларны алырга. Миндә андый булмады. Мин үземне тулысынча гаиләгә бүләк итер өчен эстрададан берникадәр вакытка төшеп калдым. Үзем белеп, үзем сизеп, белеп шушы адымны ясадым. Мин инде өлкән улыма 7 яшь, кичкенәсенә 2 яшь 8 ай. Һәм менә мин хәзер чыгам. Бу адымга тормыш иптәшең этәрдеме, юкмы? Әлбәттә, ул нигә ятасың? Балалар үсә, бар җырлатып җибәрдеме? Ул дөресен әйткәндә, миндәге ир бүтән тормыш иптәшем, миндәге кебек тормыш иптәш бүтәннәрдә бар микән? Ул ничектер минем кризислы вакытларны сизә ул, менә ул
тебе надо петь, сиңа барып жырлап келерге керек, сиңа барып концертларга барып келе әле ди. Ул менә сизә башлый, ул минем менә үз-үземә сыймавымны бар әле жырлап келе әле дип мине җибәрә. Әлбәттә, ул яхшы клиплар төшерү күп чыгымнарны күп чыгымнар сорый. Һәм әлбәттә 5 клипка 6,0 сум керек. Яхшы клипларга 6,0 сум, әлбәттә аны мин үзем түләй алмыйм, аны минем тормыш иптәшем түләй. Гадәттә спонсорлар белән эш иткәндә спонсорлар сиңа акча биреп тора, аннан соң әлеге акчаны яисә процентлар белән ничек булса кайтарырга кирәк. Тормыш иптәшең белән ничек сөйләштегез, ничек кайтарасың? Минем процентларым өйдә йөгереп йөриләр. Берсенә 7 яшь, берсенә 5 яшь тула, августта ала бирсә. Лилияна, менә синнән сорыйсым килә. Хәзерге яшь кызлар, яшь егетләр арасында күбрәк кесәгә карау дигән әйбер бар. Бу турында синең фикерең ниндирәк икән? Миңа калса, ирне ириткәндә хатын, ирне юк иткәндә хатын, минем тормыш иптәшем минем белән без аның белән күрешкәндә, ул бер страховой компаниядә аның зарплатасы 4900 иде, хөрмәтле дуслар. Бу 2007-2008 елларда ул зарплатага мин белмим нәрсә эшләргә мөмкин булгандыр. Ниндидер бер Nexia-да йөри иде. Хәзер Аллага шөкер безнең икебездә бер шәр машина, зур йортта торабыз, 300 квадрат метрлы 2 улыбыз бар. Мин моны мактаныр өчен әйтмим, мин моны менә яшь кызлар өчен әйтәсем килә. Үзегезнең яраткан кешегезне очратсагыз, аның кесәсенә карамагыз. Бергәләп аңа этәргеч булып, ул ир-егетне югары үрләргә күтәрергә мөмкин. Мин үз мәсьәләмдә аны сезгә менә күрсәтәм. Дөресен әйткәндә, күп кенә кеше бәлки хәзер уйлап та куярлар. Лилияна клиплар төшерә, матур җырлар яздыра, барысында тормыш иптәше акчасын түли. Бу акча эшләмичә рәхәтләнеп җырлап кына йөри дип уйлыйлар. Димәк, алай түгел. Лилияна үзе дә эшли, үзе дә үзенең бизнесы да бар. Безнең икебезгә 2 кафе, Азатныкы төнлә эшли торган, минеке көндез эшли торган. Минеке ул элек балалар өчен иде, хәзер без аны столовый форматына күчердек, көндез кешеләрне ашатабыз. Азатныкы инде кичен эшли торган яшьләр өчен, әйе. Кем күбрәк акча эшли, Азат яисә Лилияна? Ничек дип уйлыйсыз? Азат. Әлбәттә. Гадәттә менә синең кебек чибәр, синең кебек матур, синең кебек менә шундый ихлас кешеләргә яшь егетләр карый, синең иҗатың белән кызыксына, хәтта язалар, шалтыраталардыр да. Азат көнләшәме тормыш иптәшең? Элеккегрәк вакытта булгандыр без очрашып йөргәндә. Хәзер нәрсәгә көнләшергә инде? Мин аныкы, безнең уртак балаларыбыз бар. Нәрсәгә көнләшәсең? Мин һәр вакыт аның яныннан китәм, аның янына кайтам. Лилияна, димәк, шоу бизнес акчаны бик күп таләп итәме? Кем ниндидер клиплар, әлбәттә, арзан клиплар төшергә була. Ниндидер үзең җырларны язып, үзең аларга аранжировка язсаң, әлбәттә ул күп чыгымнар таләп итми. Әмма ләкин аны профессиональ рәвештә кирәкле югары дәрәҗәгә чыгарасың килсә, әлбәттә күп чыгымнар кирәк. Син хәзер үзеңне популяр дип саныйсыңмы? Юк. Мин үземне танылган җырчы дип саныйм. Кайсыдыр җырларым белән әлбәттә мин танылам, тик мин бүтән югарырак үрләргә омтылам. Йылдызлык җире белән кайчан авырдың? Авырмадың дип әйтмә. Авырдым. 2007 елда Барс медиа компаниялар белән контракт төзегәч, әлбәттә мине авыл кызын, нинди продюсерлык үзәге Барс медиа үзенә чакырып, җырчы итмәкче булгач, анда инде әлбәттә йылдыз чире бөтенләй температуралар күтәрелеп. Тик ул яшьтәге югарырак опытлы кешеләр тиз төшерәләр. Ничек булды? Ничек булганын белмим, тик
бүтән кешеләргә карап почмакка алып барып тегеннән бер уңдан сулдан кыз түгел, мине алай почмакка кысырлык түгел, мин үзем кысарга мөмкин. Кешеләргә карап, менә кешеләргә карап, алар ничек аралашалар, өйрәнәсең. Каралы булай итәргә ярамый икән бит, каралы тегеләй итәргә ярамый. Миңа һәрвакыт тормышымда менә Айдар Галимовка карап, үзеңне дипломат итеп, дипломат буларга кирәклеген аңлыйм. Һәм менә шундый кешеләргә карап өйрәнәсең. Айдар Галимов турында берничә тапкыр әйтеп уздың, беләм. Айдар Галимовның студиясында син җырлап бирдең. Киткән мәлдә ни өчен китергә булдың? Шуны беләсең. Мин 2007 елны Казан дәүләт университетына укырга кирдем. Һәм гастрольләрне алар Уфада, мин Казанда, без берләштерә алмадык. Ничек җибәрде ул сине? Җибәрәсе килдеме? Яисә Лилияны китмәй инде дип? Ул миңа ничектер үзенең кызына шикелле карады. Мин аны шаяртып сәхнә әтим дә дип йөртәм. Аның зур кызы Гүзәл белән минем арада 11 көн генә. Мин туганмын, аннан Гүзәл туган 11 көннән. Шуңа ул миңа Лилияны кызым дип һәрвакыт эндәште. Ул аңлады, миңа ниндидер бүтән үсеш кирәк, Барс медиага киткәнен дә белде. Шуңа ул ничектер җиңел күңел белән мине озатып, әле дә күрешсәк, безнең бик җылы мөнәсәбәтләр, менә күптән түгел генә алар белән Себергә гастрольләргә дә йөрдек. Нишлай? Лилияна, дөресен әйткәндә, социаль челтәрләрдә гомумән артист турында негатив фикерләрне белергә була, кызык моментларга эләгергә була. Синең турында да әйтеп узганнар, кешегә кайсат та истән карый дигән фикерне күрдем. Бу шын барлыкмы, яисә кемдер алган да уйлап чыгарганмы? Яисә булгалыймы? Истән карынчык була ул. Истән, син кемдә, мин кем дигән кебек. Юк, алай дип әйткәнем, алай дип эндәшкәнем булмады бер кашанда. Менә мин үземне күпме хәтерлим. Эндәшү түгел, күрсәтү. Ну, белмим инде, мин теге юләр кеше шикелле бөтенесен күргән сайын, сәлам, мин Лилиян дип йөрмим, әлбәттә. Мин бәям дип әйтә алмыйм, но мин теге үземне бөтенләй гади кеше дип әйтә алмыйм. Но менә урамда үтеп киткән кешегә, менә нормальный шундый бит белән үтеп китәсең, но син ул кешене белмәсәң, танымасаң, нигә син аны дип йөрмисең инде, әлбәттә. Безнең профессиядә аны таләп итми. Но кешегә менә шулай итеп сәхнәдәнме, я автографлар тараткандамы, я ничекме, менә мин, син дип әйткәнем юк. Тик гомумән аралашканда кешеләр миңа карата күбрәк негатив җибәрә башласалар, мин үз урынында кешене урынына утырта алам. Менә бәлкем шуныдыр. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп ярат. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп ярат. Ак-караны уңмасыңны айыра белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны уңмасыңны айыра белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Негатив фикерләргә гомумән үзең ничек карыйсың? Булсыннармы, яисә булмасыннар, һәм инде күңел төшәме? Негатив фикерләр, алар кара пиар эшен алып баралар, кай вакыт алар әйбәт. Кай вакыт күңелгә үтеп кирип, тиелергә тиеш булмаган темага кирип китсәләр, әлбәттә мин ачуланып, ниндидер үземнең фикеремне аларга җиткерергә мөмкин. Популярлыкка барганда кайсы принципларны кырыйга алып куярга туры килде? Мин гомумән үз принципларымны беркайчанда алып куйганым юк. Бәлкем шуңа да минем шоу бизнес өлкәсенең Олимпына барганда сикәлтәләрем күбрәктер. Мин кеше башыннан йөри белмим. Менә шулай итсәң, менә бу кешегә булай итсәң, менә тегене тегеләй итсәң, андый нәрсә миндә юк. Мин кеше булып каласым килә. Принципларга шулай керә, ул да булса кимдик күрсәтмәү, кыска итәк, кимәү, андый принциплар булдымы? Яшь чакта кимдик күрсәтелгәндер инде ул, белмим, хәтерләмим, тик әллә ни ачык ниндидер күлмәкләр белән бер музыкаль десантта гына бер генә чыктым. Апалар сөккәндер инде. Булгандыр, миңа барып җитмәде. Инде гомумән безнең нигәдер эстрадада кешенең шундый ниндидер дөрес түгел фикер йөртү бар. Син эстрадага чыккансың икән, син ябык пәрәнҗәләрдә чыгарга тиешсең, синең итәгең
тизеңнән өстә булырга тиеш түгел, бу бит эстрада. Без культура гына түгел, без духовный культураны алып барабыз. Без менә чит илләргә менә карагыз. Шулык Бейонсе, Рианалар, Кристина Агилера, бөтенесен карасак, алар Син алар белән дус мәлләр реклама ясап торасың? Юк, реклама ясамый, мин аларны тыңлыйм, мин алардан үземә ниндидер отышлы якларын алам. Менә алар ачык, үз тамашачылары өчен ачык. Ә без татар һәм башкорт эстрадасындагы җырчылар без рамкага кертелгән. Булай итәргә ярамый, теген киергә ярамый, булай сөйләшергә ярамый, булай басырга ярамый, бу өлкәнрәк, аның белән сез дип сөйләшергә кирәк. Миңа калса, шәхесләр арасында андый нәрсә булырга тиеш түгел. Без шәхес, без менә ничек телибез, ничек күңел тарта, менә шулай эшләргә тиешбез. Безне рамкаларга куярга ярамый. Матур кыска итәкләр киер өчен, үзеңне күрсәтер өчен, спорт белән шөгыльләнергә, фитнес белән шөгыльләнергә гомумән шулай итеп ял итәргә вакыт Лилиана Ирназарова таба микән? Лилиана Ирназарова күп вакытта иренә. Вакытын табып була, но ул иренә. Ул иренүне кайвакыт нәрсә белән куырга да белми ул. Тик үземә кирәк вакытта мин үземә максат куйсам, мин аны үтим. Мәсәлән, шул ук анда берәр премия, концерт, мин Муратна эчендә гомумән менә суда гына торып, үземнең фигурамны рәткә китерә алам. Но менә шундый экстренный вакытта. Иң күбе ничә килограмм ая бакканы? 34. Әйдә менә шул позитив нотада хәзер тамашачыларга мөрәҗәгать итсәң була. Дамир, рәхмәт тапшыруга чакырганың өчен ТМТV телеканалына рәхмәт. Бик күп мәгълүматлар чыгардык минем тормыштан, мин онытылган да. Бүген бик кызыклы сәфәр булды минем өчен. Сезгә тамашачыларга сәламәтлек, тазалык, саулык, алдагы җәй көннәре тик яхшы кәефләр, күтәренке кәефләр бүләк итсен. Дуслар, шулай итеп без рәхәтләнеп квадроциклларда йөрдек, Лилиана Ирназарова белән аралаштык. Хәзер әйдә сау булашык, ә без әзрәк кенә йөреп киләбез квадроциклларда. Сау булыгыз. Пока, дуслар. Утырдыңмы? Утырдым, әйдә киттек. Пока-пока. Әйдә. Скоростька тыңмы? Аллага шөкер исән. Шулай итеп бу атнада булган яңалыклар тәмам. Икенче атнага ниләр булыр, шушы ук вакытта якшәмбе кичендә белерсез. Безне күзәтеп барыгыз, чөнки шоу без йолдызлар турында барысын да белә. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.